Сәлем дуслар! Эфирда Инстахит тапшыруы һәм эстрада йолдызларының Инстаграмдагы соңгы яңалыкларын сезгә җиткерүче мин Әдилә Гәрәева. Үткән атнада иң матур бәйрәмнәрнең берсе гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне булып үтте. Һәм күпләребез бик матур гаилә фотолары, җылы теләкләр белән бүлеште. Бу көнне байтак кына эстрада артистлары да кызыклы фотоларын чыгардылар һәм берничәсе сезгә дә тәкъдим итәсебез килә. Күптән түгел генә 3нче тапкыр әти-әни булган Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрәмовка күп балалы гаилә таныклыгы биргәннәр. Бу хакта Ләйсән үзенең аккаунтында язды һәм бу таныклыкның нинди файдасы бар дигән сорауга язылучылары белән ачыклык кертте. Бөтенесе дә дөрес булса, файдасы хәтсез генә икән. Буларны сез Ләйсәннең аккаунтында таба аласыз. Соңгы көннәрдә бик күп комментарийлар җыйган фото тагын да Мир Сабировта. Фотоларны төрлечә аңларга була. Ни булган? Нәрсә хакында бик каты сөйләшәләр? Булары безгә мәгълүм түгел, әмма фантазия барыбер үзенекен итә. Легендар җырчы Салават Закиевичны аккаунты соң гына барлыкка килсә дә, язылучылары саны тиз арада 100 меңне узды. Юмор хисе бик көчле булган халык артисты еш кына кызыклы видеолар, фотолар куя. Аеруча тиеннәре, кышлары белән мәш килүе кызык. Шушы көннәрдә тормыш иптәше Ләйсән һәм уллары Рөстәм белән Әксәет Сабантуенда төшкән фотосына сокланмый мөмкин түгел. Соңгы арада җырчылар арасында чәч төсен агарту модага кирип китте. Моңа кадәр моны рус эстрадасында Егор Кридта, күптән түгел Элвин Грейда күрсәк, хәзер Ямил Баймырзин да чәчен буяткан. Кайберәүләр Ямилне Элвинны кабатлауда гаепләсәләр дә, күпчелеккә яңа прическа бик хуш килде. Эффектлы блондинка Ландыш Нигъмәтҗанова Инстаграм битен булдырганнан бирле күпләрнең аңа карата соклануы артты. Чөнки аның видеоларыннан күренгәнчә, гаиләсе саф туган телдә генә аралаша. Балаларының үзара җылы мөнәсәбәте шаккатырлык. Әле исә Ландыш гаиләсе белән авылда беседка төзеп ята. Әйе, үз куллары белән. Азат Фазлыев тамашачыларын ярат кына җырына төшерелгән яңа клипы белән сөендерде. Яңа форматта төшерелгән бу дәртле клипны бик креатив һәм уңышлы дип таптылар язылучылары. Үзеген сезгә дә тәкъдим итәбез. Геле елмайып торсын дисәң, минем йөзләр. Сиңа карап торсын дисәң, минем күзләр. Ишетергә теләсәң син матур сүзләр. Яраткына, яраткына, яраткына. Кирәк икән минем сиңа сагынуым. Сине кебек мәхәббәткә табынуым. Гомер буе сиңа гына табынуым. Яраткына, яраткына, яраткына. Хәлләреңне аңлыйм дисәң бераз гына. Күңелеңә тулсын дисәң гел насына. Йөрәкләрдә калсын дисәң гел язгына. Яраткына, яраткына, яраткына. Сүзләремне күңелеңә салсын дисәң, яратуым кабул итеп алсын дисәң, янәшәмдә мәңгелеккә калсын дисәң, яраткына, яраткына, яраткына. Яраткан парларыбызның берсе Җавид һәм Зөлфия Шакировлар гаиләсендә кемдә романтика. Хәтта гади генә каен җиләген дә Җавид абый тагын да тәмлерәк итеп бүләк итә белә. Карагыз әле,
мәхәббәтле яшәүгә ни җитә? Hürmetli Zülfiye Maskurovna. Рәхим итегез. Рөхсәт итегез сезгә шу кайын җиләкләре үз кулларым белән җыйдым сезгә тапшырырга. Рәхмәт. Тәмле булсын. Файдасы тисен. Һәм инде үзең дә син кайын җиләге кебек яратам. Да. Да. Соңгы чыгарылышта без сезгә фотодагы бу яшь егетне танырга тәкъдим иткән идек. Арада бер язылучыбыз Фәнвил Әхмәтовка охшатса да, күпләр бер тавыштан Фирзәр Мортазинны таныды. Ә иң тәүгеләрдән булып әлеге аккаунт хуҗасы дөрес җавап бирде һәм бүләкне чын күңелдән аңа тапшырабыз. Бу атнаның фото табышмагын каршы алыгыз. Бу яшь һәм мөлаем кыз кем икән? Җавапларны шулай ук безнең Instagram аккаунтта шушы фото астына язып калдырыгыз. Әлеге яңалыклардан шулар. Киләсе атнага кадәр сау булыгыз.